Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 14 майы, шәршәмбе. Сез турдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр доктор Юсуф Алтынышев әзерләгән Нагайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоан, АКШ лидеры Дональд Трамп, Сауд Гарәбстаны тәхет принцы Мөхәммәд бин Сәлман һәм Сүрия дәүләт башлыгы Әхмәд Әш-Шара онлайн утырыш үткәрде. Анда Эрдоан Трампның Сүриягә карата санкцияләрне гамәлдән чыгару карарының тарихи әһәмияткә ия булуын белдерде. Ул моның башка дәүләтләргә дә үрнәк булачагына ышануын сөйләде. Эрдоан Димашк идарәсенә Диаш һәм башка террорчы оешмалар белән көрәштә Төркиянең ярдәм итәчәген ассызыклады. Сүриядә Трампның санкцияләрне бетерү карарыннан соң бәйрәм иттеләр. Башкала Димашк һәм башка шәһәрләрдә халык сөенче уртаклашу өчен урамнарга агылды. Илнең тышкы эшләр министры Әсәд Хәсән Шәйбани АКШ илбашының санкцияләрне бетерү карарын мөһим борылыш ноктасы дип бәяләде. Без илбашы Дональд Трампның Сүриягә карата санкцияләрне бетерү турындагы соңгы белдерүләрен хуплыйбыз. Бу санкцияләр Әсәд режимы кылган сугыш җинаятьләре өчен кертелгән иде дип әйтте ул Сүриянең дәүләт агентлыгы САНАга. Министр АКШ белән бер-береңә хөрмәт, ышаныч һәм уртак мәнфәгатьләргә нигезләнгән мөнәсәбәтләр корырга әзербез дип өстәде. Әсәд режимы җимерелгәннән соң вакытлы хөкүмәт АКШ һәм Ауропа берлеге санкцияләренең кабат торгызу эшләрен кыенлаштыруын ассызыклады. Дональд Трамп фарсы култыгы сәфәре кысаларында Сауд Гарәбстаныннан $600 миллиард зур инвестиция вәгъдәсендә алды. АКШ илбашын очкыштан төшкәндә тәхет принцы Мөхәммәд бин Сәлман каршылады. Соңыннан ике рәсми зат Риядта энергетика саклану, казылма байлыклар һәм тагын бик күп тармакта хезмәттәшлекне үз эченә алучы килешүгә кул куйды. Анда шулай ук Вашингтон ике ил арасында иң зур корал сату килешүе дип аталган бары әлегә аланда якынча $142 миллиард сәүдә әйләнешен кулачлаучы документ та бар. Фәләстиннең БМО вәкиле Рияд Мансур Израильнең Газада ачлыкны корал буларак куллануын сөйли. Ул Израиль вәкаләтләрен ярдәмнәрне системалы рәвештә киртәләүдә һәм тәэминатны манипуляцияләүдә гаепләде. Моны сирәк-мирәк түгел 2 айдан озаграк вакыт даими һәм алдан уйлап башкаруларын ассызыклады. Мансур БМО иминлек шурасына ясаган белдерүендә вазгыятьне бары тик начар идарә итү белән бәйләмәскә кирәклеген, моның планлаштырылган ачлык дип аталучы хәл икәнлеген әйтте. Кайбер чыганаклар ТРТ World'ка белдергәнчә, америкалы Израильле тотык Эден Александрның иреккә чыгарылуы тавыш-тынсыз пәрдә арты дипломатиясенең нәтиҗәсе һәм монда әһәмиятле рольне америкалы гарәп активисты Бишара Бахбах уйный. Хамасның югары дәрәҗәле бер вәкаләтлесе узган айда Дональд Трампның якын көнчыгыш вәкиле буларак вазифа башкаручы Стив Уитков белән элемтә каналы табу өчен Бахбахка мөрәҗәгать итә. Бу эшчәнлек нәтиҗәсендә Александр иреккә чыгарылуына китерә һәм моны Хамасның Фланга Әл-Кассам тормышка ашыра. Кеше хукуклары төркемнәре һәм хукук яклау оешмалары Бөек Британия хөкүмәтен мәхкәмәгә бирә. Алар илне Газадагы сугыш вакытында Израильгә хәрби очкыч өлешләрен тәэмин итеп, халыкара канунны бузуда гаепли. Халыкара ярлыклау оешмасы, кеше хукукларын күзәтү оешмасы, Oxfam һәм башка берләшмәләр яклавында Фәләстин хукуклары ассоциациясе Әл-Хак F-35 хәрби очкычлары өчен Бөек Британиядә җитештерелгән өлешләрнең экспортын туктату өчен тырышлык күрсәтә. Израиль бу Америка очкычларын Газада һәм Йорданның басып алынган көнбатыш ярында зур зыян салу өчен куллана һәм халыкара ярлыклау оешмасының Бөек Британия офисы җитәкчесе Англиянең геноцидны булдырмау өчен кануни бурычын үтәмәвен әйтә, чөнки ул Израильгә төп өлешләрне экспортлауга рөхсәт биргән. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Испаниянең хәрби һава көчләре алга киткән өйрәтү очкышы буларак Төркиянең Hürjetен сайлады. Әлеге хәбәр 2025 елга халыкара саклану һәм куркынычсызлык күргәзмәсе төгәлләнгән вакытка туры килде. Испаниянең авиация медиа компаниясе җиткергәнчә, Испания саклану сәнәгать идарәсе белән Hürjetне җитештерүче ширкәт арасында бу шәршәмбе көнне рәсми имзалау тантанасы көтелә.
Уругвайның элеккеге дәүләт башлыгы Хосе Мухика 89 яшендә вафат булды. Халык арасында ПП кушаматы белән танылган лидер башкала Монтевидеода бакыйлыкка күчә. Мухика яман шиштән дәвалана иде һәм гомеренең соңгы елларын шәһәр читендәге гади фермер хуҗалыгында кичерә. Хосе Мухика 2010-2015 елларда Уругвай дәүләт башлыгы вазифасын башкарды. Ул тыйнак яшәү рәвеше, басынкылыгы һәм халык белән якындан аралашуы аркасында дөнья күләмендә танылды һәм хөрмәт казанды. Париж мәхкәмәсе француз актеры Жерар Депардьены 2021 елда фильм төшерү мәйданында 2 төрле хатын-кызга карата җинси бәйләнү очрагында гаепле дип тапты. Бу эш Франциядә иң күренекле затларның мәхкәмә каршына чыгу очракларының берсе. Француз кинематографиясенең иң зур фигураларыннан берсе булган Депардье мәхкәмә барышында бар гаепләүләрне кире какты. Аның адвокаты да гаепләүләрнең бетерелүен таләп итте. Ләкин мәхкәмә рәисе Тьерри Донард Депардьеның вакыйгаларга карата аңлатуларын ышандырырлык түгел дип бәяләде. Җәмәгать прокуроры 76 яшьлек Депардьега 18 айлык шартлы төрмә җәзасы һәм 20 000 евро күләмендә штраф билгеләүне сорады. Алжирда дәүләт оешмалары рәсми рәвештә француз теленнән баш тартып рәсми документларда һәм аралашуларда гарәп һәм инглиз телләренә күчә. Алжир футбол федерациясе үзенә бәйле берләшмәләргә барлык эшчәнлекләрне, язышуларны һәм аралашуларны гарәпчәләштерү турында күрсәтмә бирүен белдерде. Анда күчешнең 2025-2026 елгы спорт сезонында тулысынча тормышка ашырылачагы әйтелә. Бу адым Алжир университетларында киләсе уку елыннан башлап медицина укыту телен французчадан инглизчәгә күчерү карары белән бер үк вакытка туры килә. Үткән айда Алжир илбашы Абделмәҗид Таббун бу үзгәрешне хуплап, медицина белемендә француз теленнән инглизчәгә күчүне дөрес карар дип бәяләде. Алжир һәм Франция арасында дипломатик мөнәсәбәтләр бирәктә 1830-1962 елларда Франциянең Алжирны колонияләштерүеннән калган хәл ителмәгән мәсьәләләр аркасында әле дә тотрыксыз. Франция ички эшләр министры Бруно Ретайо Алжир мәктәпләрендә француз теленнән баш тартып инглиз теленә өстенлек бирүне дәвам итүче кризисның сәбәпләренең берсе дип атады. Аналитиклар фикеренчә, Алжир 2019 елдан француз теленнән әкренләп баш тарту процессын башлап җибәргән. Бу соңгы хәбәрләр иде. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Исемегез сезнең турында нәрсә сөйли? Шәхесегезне формалаштырамы, өстенлекләрегезгә йогынты ясыймы, әллә бары ярлык кынамы? Исемнәрнең мәгънәсе һәм нәтиҗәсе бар. Эш форсатлары, тормыштагы карарлар һәм хәтта мөнәсәбәтләргә тәэсир итә ала. Тикшеренүләр исемнәрнең дөньяның безне ничек күрүендә һәм шул ук вакытта үзебезне ничек күрүебездә әһәмиятле роль уйнавын күрсәтә. Мин Эльмира Тайран һәм сез ТРТ Татарча подкастларын тыңлыйсыз. Без биредә ТРТ глобаль мәкаләләрен укыйбыз. Бу бүлемдә 2024 елның 17 октябрендә басылып чыккан "Исемегез тормыштагы өстенлекләрегезнең көзгесе. Моны исбатлаучы дәлилләр бар" мәкаләсен җиткерәбез. Исемнәр шәхесебезнең төп өлешләреннән берсе һәм мәдәниятебезне, этник тамырларыбызны һәм хәтта социаль-икътисади үткәнебезне чагылдыра. Ата-аналар гадәттә яңа туган бәбәйләренә исем эзләгәндә авырсына. Моны иҗадилык тесты, индивидуальлек һәм шәхес үзенчәлекләреңне балаларың аша күрсәтү яисә якын кешенең хатирәсен саклау юлы итеп тә уйларга мөмкин. Тик күпләр бу сайлауның баланың киләчәген формалаштыра алуын белми. Эмили һәм Грег Лакиша һәм Жамалга караганда тагын да җиңелрәк эшкә алынамы дип аталучы бер эшчәнлек исемнәрнең эш форсатларына ничек тәэсир итүен тикшерде һәм кызганычка рухчылык нигезендә бу шулай булып чыкты. Тикшерүчеләр Марианна Бертран һәм Сенхил Мулланайтхан Чикаго белән Бостондагы эш бирүчеләргә меңнәрчә ялган резюме җибәреп эксперимент уздырды. Нәтиҗәдә ак тәнләргә хас исемнәргә Африка белән бәйле булганнарына караганда 50% күбрәк җавап килде.
Bu eksperiment aşı hakikatini aşıp sala, bari isim gine de iş bazarında kirteler tudurala. Mundan tış ul aqtanilerge xos isimge iya bulunun 8 yıllık iş tecrübesine tengel bulun kursete. Tik bu bari meşgullik bilen gine şiklenmi, sosyal beylenişler hem münasebetleri bizge de yığıntıyası. Bilgiçler aytуынча isimler bizning şahsibizne qabul etübizne formlaştıra. Tanış bulmagan isimler şitleşu hissi tudururga mümkün. Etiskeri stereotiplar bilen beyli bulganları birinci tesirlerge hem sosyal beylenişlerge yığıntı yasayola. Nominativ determinizm düşüncesi kişilerinin isimlerine turu kilişi hünerlerge tartılıların olga süre. Psixoanalizga negiz solgan Sigmund Freud'ның familiyası күңелле халыклы kişi мәгънәсенә ия. Bu kişi hislerin analizlauçı birau üçün bik turu kile. Tik nominativ determinizm bilen barısı da kilişmi. Psikolog Uri Simonson mundашынлыкта яшерен эгоизмның işke jigilüğün сөйли. Ягъни biz үзебезгә охшаш нәрсәләргә аңсыз рәвештә тартылабыз. Ул кешеләрнең үз исемнәренә охшаш партнерларны, шәһәрләрне һәм хәтта һөнәрләрне сайларга омтылуын алга сөрә. Әйтик, эшчәнлектән күренгәнчә, кешеләрнең үз исемнәрендәге хәрефләр керүче шәһәрләргә күченү мөмкинлеге шактый югары. Мәсәлән, Денис исемле кешенең Денверга яисә Лаураның Лос-Анджелеска барып урнашуы шикелле. Моннан тыш кешеләр фамилияләре охшаш бире белән өйләнешергә һәвәсле. 2011 yılda Germaniyada uzdırılgan bir tekşirinu modadan çıkan isimlerge iya bulunun uçraşu turunda kilişu mümkünlüğün kimetuğunu açıkladı. Modalı isimlerge iya kişilerinin soylanu mümkünlüğü tağında yugarı. Bu ise üz-üzüne ışanış hem hürmetke tesir ete. Tağın bir tekşirinu kursetkenşe, Cindy yaise Chantal şekilli tiskeri qabul itilüşü isimli kişilerinin Maria yaise Sofia şekilli tağında uңай histi duruşu isimli kişiler bilen çağıştırganda başkalardan yardım alıga erişu mümkünlüğü tüben. Күбебез кушылган исемнәребез белән яшәргә мәҗбүр, тик яшь әтиәниләр берәүнең шәхсен тәүге көненнән формалаштыру көченә ия. Ә сез социаль яктан кабул ителүне арттыручы популяр исем сайлар идегезме? Юкса иҗадилек һәм индивидуальлекне күрсәтүче сирәк һәм охшашы булмаганнымы? Кайбер белгечләр уртадагы юлны киңәш итә. Иҗтимагый бәйләнешләр өчен танылган исем һәм шәхси куллану өчен махсус тәхәллүс. Нигенә булмасын bir нәрсә ачык. Исемнәребез без уйлаганнан тагын да зуррак көчкә ия. Бу бүлекнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Подкаст ТРТ глобаль мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Nogayca nasihatler. Hürmetli tınlavuşlarımız, buyuma kuru direk yılagan mucizesi baresinde kalgan manelerdi aytamız. Ötken yuma Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dın yuma kılgan meşitinde terekler baresinde körsötkönü mucizelerden en abraylısı bolgan kuru hurma direginin Peygamber Aleyhisselam'dan ayrı tüskönü sebep bari sahabe işinde olardın estiyegi kepte yılaganı mucizeden bir kesek aytkan edik. 15 ayrı rivayet ben ta bizgeşe ozup kelgen ol mucize baresinde aytılganlardan kalganını Ali oyda aytamız. Üyken sahabelerden Sehil İbni Sa'd razı bolsun Allah ondan, kabarında navla aytkan.
direk yılaganı vakit, yamagatem yılagan. Başka sıylı sahabelerden Übey İbni Kaab'dın, Allah razı bolsun ondan, ol mucize baresinde aytgany hem nav bolgan. Sosu hurma diregi bek yılagany sebep ekige hem ayrılgan. Başka hadiste tağı Resul-i Ekrem aleyhisselam nav kepte buyurgan. Özü kasında aytılgan Allah'ın zikrinden Celle Celaluhu ayrı kalganı sebep kuru direk yılagan. Başka bir hadiste hem Resulullah'ın aytkanı aleyhisselam bulayına bolgan. Sonu kuşaklay berip teselli bermege yedim. Allah'ın Resulünden aleyhisselam ayrı kalgan sebep dünya ömrü sonmuşa yılaganı toktamaz hadi. Hazreti Büreyde'din Allah ondan razı olsun aytkan rivayetinde hem kuru direk yılagan son Resul Nebi Aleyhisselam direktin üstüne kolun salıp navkepte buyurgan. İstersen seni kayta evvel öskön yerine aketip tegeyim. Sosu yerde tamırlan, ösö börüp yasıllan. Eş noksanın kalmay, tallar senden sozulsun, artından hem meyvelan. Ya da dilesen seni cennetke tigeyim. Sosu yerde Allah'ın Celle Celaluhu köp süygülü kulları yesin senin meyvandan. Sonu direk ne aytkan, cevabını tırnagan Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Direktin aytkanları arttaki sahabelerden kulaklarını en bargan. Razı olsun Allah olardan. Meni sen yannetketik, neşe suyulu kullar, menim meyvamdan yesin. Nege dese sosu yennet, daim kalıngan yer bolgan. Ol orunda esigen, em şürügen, körülmögen. Resul Nebi Aleyhisselam so direktin sözü sonu solay ettim dep buyurgan. Artından Resulullah Aleyhisselam nav sözde en buyurgan. Ötüp ketken yurttu tuğul, baki orundu tilegen. Başka bir rivayette hem
Ebu İshak İsfarani degen bir uykön alim, Resul Nebi Muhammed aleyhissalatü vesselam direk yanına ketbegen, direkke emir bergen, özü yanına kelgen. Sonda kayta emir kılgan, direk oruna ketgen, dep bizge bildirgen. Hazreti Übey bin Ka'b nav hadiste hem aytkan. Allah elçisi Muhammed bolsun oga salatü selam direkt minberden aslına salınsın dep buyurgan. Meşit tamirle üçün yıkılganı vakit Hazreti Übey bin Ka'b özü yanına algan. Sosu direkt şürügeşe onun kasında kalgan. Bir abraylı yükön alim Hasan Basri degen zat Allah razı olsun ondan nav mucizedi soktasına er aytkanda yılagan. Tağı soktalarına ders bergende bılay aytkan. Terek Resulullah betki aleyhisselam iyilip onu tilegen. Sizdin tağa köp iyilip tileviniz kerek bolgan. Yukarıdaki aytılganlardı bizge bildirgen alim, Allah razı olsun ondan, ol em nav sözlerde aytkan. Oga iyilü em tilev, örmet bilen em süyü, sıylı sünnetke uyup, em din İslam'dın bäri aytkanına karav bolgan. Bir Müslüman adem farzlarda et alsa, aramlardan sakınsa, ol vakit Muhammed'di aleyhissalatü vesselam süygönünü aytalgan. Sağlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska dolkının 17.615 kgs ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığla koşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Kazan vakıtı bilen saat kişki 8. ortada 42 derece künçağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West Radio kanalından tığlaylasız. Әлеге biz sizin bilen soğulaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.